Телевизор караучылар, алдагы минутларда без сезне изге Коръән дөньясында күргәзмәсен карарга чакырабыз. Біз сіздің білән Алабуга дәүләт тарих, архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгының сирәк тупланмалар галереясында. Хәзерге вакытта безнең залда изге Коръән дөньясында дип исемләнгән күргәзмә уза. Безнең галереяның максаты сирәк предметлар җыючы кешеләр белән, коллекционерлар белән килгән кунакларны таныштыру һәм аларның предметын безнең туристларга күрсәтү. Шушы күргәзмәдә ике туплаучының җыелмасы тәкъдим ителә. Витрина эчендә Татарстан мөфтиятенең башлыгы Камил хәзрәт Самигуллинның Коръәннәре, стенадагы рама эчендәге Коръән битләре Дамир Катип Ахмадгалиевның эше. Хәзер мин сезне экспозиция белән якынрак таныштырам. Коръән ул Аллаһ сүзләре. Беренче изге язмалар хайван тиресенә язылган. Махсус сезнең өчен 1000 ел элек Куфи шрифтында язылган, күндән эшләнгән Коръән битен тәкъдим итәбез. Шушы бит газель хайван тиресеннән эшләнгән. Язулар ике ягында да бар. Шушы Коръән Камил хәзрәтнең китапханәсеннән, аның тышлыгы алтыннан эшләнгән. Өстендә Сөләйман мәчетенең сурәте һәм шулай ук тышлыгында 575 фианит ташы бизәкләр булып торалар. Витрина эчендәге шушы ике Коръән Камил хәзрәт җыелмасыннан. Алар Сириядә һәм Афганистанда эшләнгән. Игътибар итсәгез, аларның бизәүләре бер-берсеннән аерыла, чөнки һәр илдә бизәү стиле үзенеке. Сириядә эшләнгән Коръән Сульс һәм Насх шрифтлары белән язылган. Биттәге бизәкләрдә Иранда эшләнә торган бизәкләрнең мотивлары чагылдырыла. Бу Афганистанда бастырылган Коръән бары тик шул илгә генә хас булган төсләрдә эшләнгән. Шушы Коръән Сирия президенты Башар Асадның бүләккә бирә торган экземпляры. Китапның тышлыгында сез президентның экслибрисын күрә аласыз. 1805 елда Казанда беренче Коръән бастырылып чыгарыла. Безнең витринада шул беренче Коръәннең факсимил изданиесе урнашкан. Шушы рама эчендә Казан басма Коръәненең оригинал экземпляры. Коръәннәр төрле зурлыкта була. Игътибарыгызга Солтан Бейбарсының Мухакак шрифтында язылган зур Коръәне. Коръән үзе 114 сүрәдән тора. Сүрәләр аятләрдән. Дөньядагы иң беренче тулы Коръәннең экземпляры бу реплика Дамир Катипның эше. Шрифт Куфи дип атала. Беренче Коръәннәр нәкъ менә шул Куфи шрифтында язылган. Һәм хәзер барлык бастырылып чыгара торган Коръәннәр шушы Усман халифның Коръәне буенча языла. Шулай ук витринада Дамир Катипның эше бу Коръәннең 7дән 1 өлеше. Берничә сүрә күрсәтелгән монда. Шрифт шулай Куфи дип атала. 9-нчы гасыр. Кәгазь ул мамыктан эшләнгән һәм шулай ук тышкы ягы күн белән каплап алынган. 11-нче гасырда Гарәп халифаты байый башлагач, Коръән битләре алтын белән дә бизи башлыйлар. Һәм игътибар итсәгез, Куфи шрифты монда каллиграфия элементларын ала башлый. Безнең каршыда Аль-Фатиха сүрәсе ул кирпичный Куфи шрифтында язылган. Гарәпләр үзләренең хәрефләрен һәм саннарын кирпич рәвешенә китереп, алардан сүзләр җыя торган булганнар. Һәм бу күренеш бары тик Гарәп илләренә генә хас. Төньяк Африка илләрен Мәгъриб илләре дип атыйлар. Һәм ул илләрдә 11-нче гасырда языла торган Коръәннәр шул Мәгъриб шрифтында языла. Сез аны шушы рама эчендә күз алый аласыз. Киләсе эш Зәңгәр Коръән. Барлык дөньяга ул шушы исем астында билгеле. Сүзләре алтыннан язылган һәм һәрбер 600 бите лазурит белән капланган. Гарәпләр лазурит минералын тузан хәленә әйләндереп, барлык битләрен дә шушы кыйммәтле таш белән каплыйлар. Һәм кешеләр өчен бу бик гаҗәпле күренешкә әйләнә. Шушы ике эш шулай ук Төньяк Африкадан Марокко шәһәре шрифт Аль-Фаси дип атала. Коръәннең иң соңгы битендә сызыклар. Шул сызыкларда Аллаһ исеме. Монда инде ул гарәпчә язылмаган, фәрештәләр телендә язылган. Аль-Фаси шрифты һәм шушы төз гаммалары бары тик Марокко иленә генә хас күренеш. Монда
Урта Африка, Судан иленнән Коръән бите һәм без монда игътибар итсәк, күрәбез шул илләрдә киеп йөрүче масканың сурәтен. Һәм монда инде күрергә була ничек дингә үтеп керә кешеләрнең көнкүреш гадәтләре. Шушы Коръән битенең оригиналы Иерусалим шәһәрендә саклана. Шулай ук Куфи шрифтында язылган. Сүрәнең исеме алтыннан эшләнгән, шулай Куфи шрифтында һәм бу Коръәннең оригиналын Мөхәммәд пәйгамбәрнең кызының оныгы күчереп яза. Гарәпләрдә 70-тән артык шрифт төре бар. Әмма менә Коръәнне бары тик 4 шрифтта гына күчереп язарга рөхсәт ителә. Аның берсе Мухаккак, тагын бар Насих, Куфи һәм Сульс. 18-19 гасырда Төркия иленең мәйданы бик олы була һәм шушы дәүләттә Коръән күчереп язуның берничә стиле була ул вакытта һәм хәзер безнең алда шушы Госманлы империяның көнчыгыш регионнарына хас булган Коръән күчереп язу стиле күрсәтелгән. Бу шушы китапның беренче бите Аль-Фатиха сүрәсе һәм соңгы бите. Һәм кайбер Коръәннәрдә күчереп язучылар үзенең исемнәрендә калдыра торган булганнар. 19 гасыр Коръән битләр алтыннан эшләнә ул вакытта. Бу бүлеккә бирелә торган Коръәннәр. Һәм монда игътибар итсәгез, Европадан кергән барокко стиле бар һәм бу элементлар, бантлар, монда шулай ук кәрҗиннәр, алар Европа шәһәрләренә һәм илләренә генә хас. Бу күренеш шулай ук турецкая барокко дип атала хәзер культурада. Монда күрше эштә шулай ук битләр алтыннан эшләнәләр. Монда күрергә була мрамордан эшләнгән колоннаны. Бу стиль шулай ук атала турецкая рококко дип. Киләсе Коръән бите Һиндстан дәүләтендә язылган 15 гасырда. Шрифт Бикхари дип атала. Бу шрифт Аксак Тимер Һиндстан дәүләтен яулап алганнан соң барлыкка килә. Һәм гарәп сүзләре астында фарси теленә тәрҗемәсе дә бар. Менә бу вак кызыл хәрефләр белән язылган сүзләр ул фарси теленә тәрҗемә. Бу шулай ук Һиндстан үзәк өлеше шушы илнең һәм Бабур Аксак Тимернең оныгы моголлар белән яулаганнан соң Һиндстанны Коръәннәрне шушындый стильдә күчереп яза башлыйлар. Безнең каршыбызда Иран 17 гасыр Сәфәвидләр идара иткән вакыт, алар идара иткән вакытта иң бизәкләргә бай булган Коръәннәр языла башлый. Һәм алар безнең көннәргә кадәр сакланганнар. Бу иң беренче бите, шушы Коръәннең монда соңгы бите. Төсләрнең тирәнлеге һәм бизәкләрнең күплеге алар Иранда Сәфәвидләр вакытында языла торган Коръәннәргә хас. 100 елдан соң Иранда Сәфәвидләр урынына хаҗәрләр идара итә башлый һәм алар вакытында Коръәннәрне күчереп язу стиле тулысынча алышынып бетә. Һәм игътибар итсәгез, монда туры линиялар күбрәк була башлыйлар һәм төсләр алар караңгырак оттенклар ала. Барлык рамада күрсәтелгән эшләрнең авторы ул Дамир Катиб Ахмадгалиев. Хәзер бездә кагаз реставраторы булып эшләүче. Ул бу бүтән битләрне кулдан күчереп язган кеше. Һәм ул да Коръәннәрне үзе тулысынча кулдан күчереп яза. Хәзер безнең каршыда аның эше кулдан күчереп язылган Коръән, вак иттереп язылган 1 айлык песи баласының чәче белән олы лупу астында эшләнелә торган эш. Елдан артык Дамир Катиб шушы Коръәнне күчереп язган. Һәм игътибар итегез, минем кулда хәзер 1200 елда язылган Коръән, кулдан язылган Коръән һәм шушы изге язмалар, аларның битләре менә шушында күчерелгән. Без сезнең белән Алабуга дәүләт тарихи архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгының сирәк тупланмалар галереясында. Хәзерге вакытта безнең залда изге Коръән дөньясында дип исемләнгән күргәзмә уза. Безнең галереяның бурычы килгән кунакларны сирәк коллекциялар туплаган кешеләр белән таныштыру һәм аларның предметларын халыкка күрсәтү. Шуның белән изге Коръән дөньясында дип исемләнгән күргәзмә буенча экскурсиябез тәмам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.
Килегез безнең Алабуга шәһәренә, без сезне һәр вакыт көтеп калабыз.